Былырын беги туха тешняга курс асып бит, военный журналист кенегер. Оны эпеттере хылгаңатыгар бары хатебиттере. Оннан бартын биржелеп битин каска бутын ламбараммыт. Бу 90 битегер. Турмуп бут, хүлбе 90-га, онна 2 неделе күдүк булгут. Анара оны опсая ти оператор бит Илья Жаяптын беги үстенчен такка километр айна эти военный жайы болла турасырга. Оны хүлбе, мондук жан олорор деревняларын, кураттарын керип бит. Тон халаттары бейсе бу сорок буттен то. Халаттары көсү, аналарын көтөгү, оны тугнадатын билсеги. Гырхан булады, осын балгыннетон хим бир тук булады. Күнай киси бар, снарядтар төһөллөр, хим бир күнай киси хаялар булады. Онун булганы конор дехедере, холора барта сик бадаран, детил, он теданы гырхан булбудун үдүндөн тугулаттар ханалара күстах, кимданы атабыгы табат хаңабат, барта инди хото барани хебит кыйы хаяндаганы беги деки болууга ден эреллактар. Тон республика көмөлөрүн белетен этелдер бар. Республикаттан холобора деревнеттен түмсүлөр, иелер, аймактара, товарыстара, биддөлактара, наскага тие, аскатие ыталлар эбит. Туталлар. Тороктор хамети индики көңгө хадер халлаттар бар тупатактара болу. Киндер буланы хибәһе окыдга элбәккә хидер. Оны олорга сөтәк бит. Атын үгүс бу 200 линия хадер булаттыр көсүп бит. Көсәтә бит. Оны өсөдәгәне көсәрханалак бит. Мондык очратынан военный журналистлар бара бит. Билгин сахамедия журналистлар бит. Онда каллактарына беги сага көдөрөтнер компания журналистлар инде куда атаста хадер барыктак бит. Бұл кетер бар просто бак удахнылар, почна итти бит тиер кудахнылар, онды бол батак барата. Өр кепсетен, ханна балдарын билен, баратын каян хем бир угум болар. Москва тиен надо Москваттан, Ростов-на-Дону, Ростов-на-Дону гарнисынан туран, әлбәттә можна ахан. Складка тиер, онтан барата әлбәкки именно посылка кыталар. Ол бутугар. Кадактан ламбаран көсөмөрөн дораба беремис бәкем. Барта начальствоны текепсетен, курулан, оны тиебитту. Мәликелер бәттер кимдан. Блокпост бар. Холобора өрөс болма хим бит тедде хадылар. Холобор билген буланы единый координационный центрден беги Илдар Хамыт булырын терибите. Ол үләһәттәре, оперштаб үләһәттәре билген төнтөх кылларынан үләлияты тедде хадылар. Посылка беги буланы эти 2 неделе хаҗаммат эле харакпатынан көрдүбүт. Кайда көрдүк тедделерин. Холдора истере барта бадаран, идерен. Ол дебәккә алыра, уаттары көсәтиләр. Көсәтиләр устук олсып теддерге. Карыскаллар хаҗалар бары бу тохташы буроннары барта. Хакайра ден карыскаллактар, булакта улаттырды балдар. Оннан саха болар бутын кен тутта бут дилер. Оннан хаҗагара бәбит иле харакпатынан көрәм хәддә олороллару, хәддә җаһаннан олоролларун көрәм бит хаҗагара хин воскуйдут олор көрәм бит. Ара сурактар баллар әтәди. Оннан диеметтен көрәм бит хаян. Әлбәкки ие әлбәк төрөпүт мактанар олор. Итинде көдөрөн хендилдер. Хагы таби хыл бутырпут улаттыр хәдәти була. Тугбарны. Барта туга бит. Эти квадрокоптер, дрон көтәҗәренне ари ураты дигән баратәлләр. Бар аны технология. Билген буланы 200 км дәһәлләргә мәс кылып аны токтар тиелләр. 300 км дәһәлгә аны. Жан темәкче юкта. Барта аны токтар. Ари ураты бит. Мен ишрак биттен барата тәнгә буларга багарабын. Тан улысы грахан тохта. Осына улаттарга тох булады. Бу чугаш жандарга улысы грахан Хороктор бир хыл дәлләр, хороктор хылан аради, каһан кәләләр билдибәт күдүк онан булганы тулуру багарабын. Барта тәнгә булган кыйла катулах, тәнгә доробай тиннахәләрен багарабын. Онтон хороктор булганы ити бәдерен багаларынан бабыттар холора сороктор битен хороктор тәндән нәрләр бит.
Onun bara etenge keliyaktere kıyı bihiji bulu demin erenebin. Ondan baralarıgar üstahınanı durubuyunu varım.